Менә бу дөньяда яшәгәндә, кардәшләр, безне күрәбез, кайбер организацияларда, кайбер структураларда, кайбер начальниклар яраталар кайчан аларда эшли торган кешеләр үзара нәфрәтлек сыйфатлары белән үзара эшләүләрен яраталар. Шулай бер-берсенә җигереп, начальникка килеп, бер-берсенә төрле сүзләр әйтә башлыйлар. Шундый организациялар бар, шундый структуралар бар. Ләкин башкалар да бар. Кайда начальниклар тырышалар, анарда эшли торган кешеләр арасында мәхәббәт салырга, аралары яхшы булсын дип. Андыйлар да бар. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең арабызда нәфрәт булуны һәм хусутlikны яратмый һәм теләми дә. Киресенчә, ул безнең арабызда мәхәббәт булуын тели. Һәм шуның турында Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисында әйтә: "Инна Аллаһа якул яумал кияма", кыямәт көне Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтер: "Айнал мутахаббуна би җалали", кайда шулар ди, кем бер-берсен минем ризалыгым өчен бер-берсен яраттылар. Ягъни моны белән Аллаһ Тааля күрсәтә, бер-берсен яратучылар, Аллаһ ризалыгы өчен яратучылар нинди дәрәҗәдә булалар кыямәт көне. Аллаһ Тааля аларны билгеләп куя. Кайда алар дип сорый. "Ал-яума узиллухум фи зилли", бүген ди, мин аларны үземнең күләгәдә каплармын. "Яума ла зилла илля зилли", шул көнне ди, кайчан минем күләгәдән башка күләгә булмас ди. Бу хадис Муслимда килгән. Сахих, яхшы хадис. Һәм әгәр дә Аллаһ Субханаһу ва Тааля моның турында сөйли, әлбәттә без техник якларын, нинди күләгә, ничегрәк була, аларын белмибез. Без аларны аны күргәнебез юк. Ләкин шул тик мәгълүм безгә, Аллаһ Тааля аның турында сөйләгәч, кыямәт көнне һәрбер кеше өчен күләгәдә булу бик мөһим булачак. Бик каты ул кешенең хәлен җиңеләйтә. Һәрбер кеше шул күләгәдә булуын теләр һәм анарга мохтаҗ булачак. Шуңа күрә без анарга бүген көндә әзерләнә алабыз. Шул күләгәдә булыр өчен. Нинди сыйфат белән? Бер-беребезгә мәхәббәт, Аллаһ ризалыгы өчен мәхәббәтне күрсәтеп. Әгәр дә безнең йөрәкләребез, безнең җәмгыятебездә йөрәкләребез нәфрәттән, хосуттан чиста булсалар, бәлки Аллаһ Тааля инде ул кешеләрне җәннәт әһелләрен языр. Каян без аны беләбез? Бер хадистә килә, бу хадис сахих силсилә белән килгән. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям сахабалар белән утырганда бер кеше килер алдыннан Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Хәзер ди җәннәт әһеле киләчәк". Ягъни, әле исән сау, ләкин ул кешегә инде бу дөньяда булганда җәннәт вәгъдә ителгән. Ул җәннәт әһелләрен язылган инде. Бу кеше килү белән бер сахаба, Абдулла Амр ибн ал-Ас, шуның белән йөри башлый. Карар өчен, нәрсә микән бу кеше эшли? Ни өчен ул җәннәт әһелләрен язылган дигәч, көне-төне йөрде дә аннан сорауларга бирә. Карар ди. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям син җәннәт әһелләреннән диде. Ләкин син без эшләмәгәнне эшләмисең. Шулай төнге намазга торасың, шулай намаз укыйсың, шулай зикрләр тартасың дигәч, нәрсә синдә бар дигәч, тиге әйтә: "Ла аҗиду фи нафси", мин дә йөрәгемдә тапмыйм ди, минем йөрәгемдә юк андый нәрсә. "Ли ахадин минал муслимин", мусламаннарга карата гыйшә, ялган юк ди, "ва ла хасад", һәм хосутлык юк. Бу ике зур авыру, кардәшләрем. Һәм шул кешенең йөрәге шул авырлардан чиста. Хасутлык нәрсәгә карата? Аля хайри а'таһу Аллаһу ия. Аллаһ Тааля аларга биргән ниъмәтләргә карата мине йөрәгемдә ди хосутлык юк. Хосутлык нәрсә ул? Кайчан кешедән ниъмәт күреп, кеше ул ниъмәт ул кешенең китүен теләсә, менә бу хосутлык. Чёрная зависть. Һәм бу бик каты авыру, чөнки хосутлык белән иман бер йөрәктә бергә була алмыйлар. Берсе икенчесен чыгара. Һәм Умар ибн Хаттаб шундый матур сүзләр әйтә. Кешеләрне Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризалыгы өчен яратыгыз ди. Чөнки алай эшләсәгез ди, Аллаһның ризалыгын табырсыз ди. Али ибн Абу Талиб шундый матур сүзләр әйтә. Карагыз ди. Мәхәббәт һәм игелек ул ди иман китергән кешеләрнең коралы ди. Һәм әгәр дә кеше иманлы кеше аны күрсәтеп йөрсә кешеләргә, күрсәтсә, шуның белән шул рәвештә муамәлә төзесә, аның иманы ныгый. Шуңа күрә тагы да бер галим шундый матур сүзләр әйтә. Нәфрәтлек ул ди йөрәкне каралта. Кара итә. Ә мәхәббәт чистарта ди. Шуңа күрә ди, әгәр дә сез Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризалыгын теләсәгез, йөрәкләрегезне нәфрәттән чистартыгыз. Һәм Аллаһның мәхлукларына карата мәхәббәтне артырыгыз ди. Шуңа күрә менә бу сыйфат бер-берегезгә карата Аллаһ ризалыгы өчен мәхәббәт зур урын алып тора.
Ләкин сорау туа, нәрсәсе ул Аллаһ ризалыгы өчен мәхәббәт? Аллаһ субханаһу ва тааля ризалыгы өчен мәхәббәт, ул бу дөнья өчен мәхәббәт үз эченә ала һәм ахират өчен мәхәббәт ала. Ягъни син кешегә бу дөньяда да бәхет телисең, киләчәктә дә, ләкин ничек очракта? Объектив хәлдә. Ягъни кеше бу дөньяда бәхетле шул вакытта була ала, кайчан бу дөньяда Аллаһ субханаһу ва тааля итаат итеп яшәсә. Әгәр дә Аллаһка итаат итмәй икән, димәк бәхетсезлеккә бара. Бу кагыйдә, бу аксиома. Бу мин әйткәнгә күрә түгел, юк. Бу диннән чыккан аксиома. Бу тормыш аксиомасы, кагыйдә бу. Телисең бәхетле булуын, кешенең үзенең, хатын, балаларның Аллаһка итааткә өйрәт. Бәхетсез булу телисең икән, димәк Аллаһыдан читләштер. Аллаһка итаатлы булмасыннар. Чөнки әгәр дә син анарга телисең ахират, димәк син анарга бу дөньяда да бәхет телисең. Чөнки ахиратта бөтен булган максатларга ирешсәк без, җәннәт дигән, Аллаһ ризалыгы өчен дигән максатларга, димәк ул бу дөньяга да безгә бәхет булып кайта. Йөрәкләребезгә тынычлык, бәхет хисе, бәрәкәт һәм башка күп яклар. Чөнки Аллаһ субханаһу сез беләсез, безгә мохтаҗ түгел. Без Аллаһка мохтаҗ, біз Аллаһның кануннары мохтаҗ. Димәк, Аллаһ Тәгалә әйткәнне үтәсәк, Аллаһ ризалыгы өчен булса да ул асылда безгә үзебезгә кайта ул, игелек булып. Ахиратта һәм әлбәттә бу дөньяда. Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Фаминһум ма якулу раббана атина фид дунья хасана ва ма лахум мин фил ахирати мин халак." Алар арасында ди башулар ди кем әйтәләр: "Я Раббым, миңа бу дөньяда бир" ди. Ахиратны сорамыйлар. Димәк, аларга шул дөньяна булыр. وَمِنْهُمْ مَا يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Һәм алар арасында бар ди шулар ди кем әйтә: "Я Раббым, бу дөньяда бир, ахиратта бир һәм мине газаптан сакла." Безнең арабызда кайбер чакларда ниятләребез бозыла. Ничек? Син садака бирәсең дә Аллаһ ризалыгы өчен. Ә ниятләнәсә, менә мин бирдем, Аллаһ та миңа күбрәк кайтарыр. Бу начар ният түгел, ләкин уйлап карагыз. Әгәр дә ният шулай булып тора, димәк без бу дөнья белән чиклибез үзебезне. Әгәр дә син садака бирәсең, беренче бит ахират булырга тиеш. Аллаһ ризалыгы өчен җәннәткә керү булырга тиеш. Ә менә икенче, Аллаһ теләсә ул миңа кайтар. Шуңа күрә ниятләребезне киңәйтергә кирәк. Ахират анда булсын, һәм әлбәттә бу дөньяда булсын. Чөнки без Аллаһ Тәгалә мохтаҗ ахиратта да, бу дөньяда, мәңгелектә. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне шулай яратты. Шуңа күрә андый мәхәббәт, кардәшләрем, ул зур мәхәббәт. Хакыйкый рәвештә карасак, хатын-кызлар да, ир кешеләр дә, без бөтенебез шундый мәхәббәткә мохтаҗ. Безгә һәрбезгә кирәк, безне Аллаһ ризалыгы өчен яратсыннар дип. Әгәр дә хатын безне Аллаһ ризалыгы өчен ярата икән, димәк ниши? Теге намазга торгызда. Бисмилла әйтеп, ризык әзерли. Безне игелеккә тарта, изгелеккә тарта, итә, терәк була ул вакытларда, ярдәм итә. Шулай без дә булырга тиеш, әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен яратса, кардәшләрем. Хәтта бер шундый кызык вакыйга булган, бәлки мин сөйләгәнмдер сезгә. Һәрбер вакытта бер ир кеше, мен белән таныш бер, хатына бер нәрсә эшләде, хатын әйтә: "Рәхмәт" ди. Әйтә: "Нәрсә рәхмәт ди? Мин синең өчен эшләмәдем ди аны. Мин Аллаһ ризалыгы өчен эшләдем." Хатын борылды. Шулаймы ни? Тогда мин тоже ди Аллаһ ризалыгы өчен эшлим." Әйтә: "Ну, конечно, эшлә. Аллаһка шөкер." Димәк, Аллаһ ризалыгы өчен һәрбер гамәлне кылырга кирәк. Хәтта гаиләдә дә. Беренче үзебезне Аллаһ яратыр өчен, аннан инде башкаларга. Әгәр дә без үзебезне Аллаһ ризалыгы өчен яратмасак, башкаларга ул мәхәббәтне ирештирә алмыйбыз. Үзебездән башларга кирәк. Һәм ничек булдырабыз дигәч, ничек ул мәхәббәткә ирешергә дигәч, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә әйтә, хадис Муслимдә килгән: "Ла тадхул җанна хатта туъмину." Иман китергәнчә кадәр ди, җәннәткә кермисез. "Ла туъмину хатта тахаббу." Хатта дигән сүз ул шарт булып тора. Шарт, условие. Һәм монда әйтә, сез ди иман китермисез, хатта бер-берегезне яратканча кадәр ди. Ягъни иманыбыз камил булмый, хатта бер-беребезне без Аллаһ ризалыгы өчен яратканча кадәр ди. Һәм шулай әйтә, сезгә әйтергәнмен, нәрсә сезнең арагызда мәхәббәтне киңәйтә, күбрәк итә ди. Афшус салам. Сәламне таратыгыз ди. Кайбер чактарда йөрисең бит, яшьләр арасында бер-березенә күзгә карау бар шундый. Карыйсың да шулай итәгән напряжение үсә инде. Шул вакытта сәламны бирсәң, юкка чыга ул напряжение. Барлыкка мәхәббәт килә башлый. Шуңа күрә без сәлам дигәндә шуны аңларга кирәк. Мусульман кешенең теле гамәле белән туры килергә тиеш. Әгәр дә син берәр җиргә килдең икән, сәлам бирдең икән, гаиләңә, кардәшеңә, иптәшеңә, хәтта теге син уйлаган шикелле, дошман шикелле булсын, сәлам бирдең икән, син инде гамәлеңне, сүзеңне дә шул иминлек рәвешендә
эшләргә тиешсең, әйтергә тиешсең. Әрдләшмәскә. Өйгә кердең дә сәлам бирдең, дулый башладың. Бу димәк синең сүзләрең синең гамәлләреңә туры килми. Чөнки әгәр дә син сәлам бирдең икән, иминлек дигән сүз бирдең, сиңа Аллаһның иминлеге булсын дип әйттең икән, димәк син шул рәвештә эшләргә дә тиеш. Иминлек рәвешендә. Нинди генә проблема булмасын, син анарга игелек рәвешендә, иминлек рәвешендә шишергә тиешсең. Шуңа күрә без әгәр дә тарансак, сәлам, әлбәттә арабызда мәхәббәт үсә бара. Чөнки нинди генә арабызга явызлыкны шайтан кертмәсен, син сәлам бирдең икән, син ул мәсьәләне матур итеп шишә башлыйсың. Һәм икенче кардәшләрем, ничек без мәхәббәтне булдыра алабыз? Ул без үзебезнең шул авырларны юкка чыгарып, хысытлык, тәкәбберлек, рия, ширк, башка авырларны юкка чыгарганда, без әлбәттә беренче Аллаһ ризалыгын эшләргә тиешбез, икенче тагын ният башкаларга карата мәхәббәтне күрсәтер өчен. Ничек бу бәйле? Чөнки әгәр дә без авырларыбызны юкка чыгарсак кирәктән, димәк, без башкаларга күбрәк изгелек кыла башлыйбыз. Чөнки менә шул авырлар безгә изгелек кылырга бирмиләр. Әгәр дә кешедә хысытлык бар икән, үзе дә тынычсыз, башкаларга да тынычлык бирми ул. Әгәр дә кеше тәкәбберле икән, шулай ук белем дә алмый ул, башкаларга да изгелек эшлисе килмәс ул. Әгәр дә ул авырлар юк, Аллаһ та безгә җиңел әйтә. Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми. Димәк, көн сайын, итаәт иткән сайын Аллаһка без тормышыбызны җиңеләйтәбез. Ул бит фақат җәннәткә кергән түгел. Җәннәткә керү дөньяда да һәм үз арабызда муамәлә дә монда керә. Бөтенесе керә, кардәшләр. Аллаһ Тәгалә кардәшләргә һәрберебезгә насыйп итсен. Бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен яратып, ул мәхәббәтнең, ул хиснең дәрәҗәсен күпме дәрәҗәдә булдыра алабыз, белеп, аны үзебезгә сеңдереп, бер-безгә карата шул мәхәббәтне, шул мәхәббәт өстендә аның белән эшләп, арабызны төзергә насыйп итсә дә Раббыбыз. Субханакаллаһу ва бихамдик, ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.